İsenmisiz. Biz Tokay rayonu İski Boylar ovulundan Şakiroflar qoylası bulabız. Biz İskiga desen isen kiter kişileri tugir. Ekilisinşe İskini kürseler isleri kiter kişiler. Çünkü biz olarga İskirgen küzlüge oşa tugil, burungu, demek kaderli küzlüge oşa qaraybız. Mine biri de siz bizning şigilgen parlamenterlerini kure olasız. Şılay oq, şigilgen Por kugarışınlar. Şigirgen vası dağı tülpanlar. Lele şeşekleri. Bizim ide mine şuşunday burungu yoluklar saklana. Beylengen urundık yapmaları. Tukılgan dostumallar. Ne şuşunday burungu şigüler. Mine şuşunday burungu tostumallar, başları beylengen, üzleri şigilgen. Olar elbette kullanılışta yürmiler. Tik şulayda bu burungu işlerge hıyanet tügül. Onu saklap, kileşek bulunlarga topşırunan bir hasteri bulup tıra. Ebi babaylarımız mine şuşunday ittirip, motor ittirip, pühtelep, namazlıklar şige tırgan bulganlar. Mine bir namazlık, dağın birini kürseteşek min. Mine ikincisi. Her koysun şundi motor ittirip şikkenler. Tambur şigu bilen. Bizde şulay ok mine şuşunday. Gajayip motor, gajayip kub hizmet kuyulgan. Karavatın itegine osılındırıp kuyatırgan yapmalar da saklana. Yine bir türü. Yine şunun ikinci türü. Hemen başka bir zek. Şulay yok bir kotlaulu. Bir kub hizmet sırıtırgan iş. Yeniden bir neşe şunda yok yapma. Lekin bunları indi kruçok bilen, ırgak bilen. Beylep işlenilgen. Şulay kulemli, zor, motor ittirip işlegenler. Mine şundaylar. Mine şu şulay ittirip dağın karavatının boş boşuna iletirganını da şilterlep, motor ittirip bizep işlegenler. Karavatka minderlerini motor ittirip, jiyip, kabartıp kuygandan son, mine şuşunday motor şilterli yapmanı yapıp kuyatırgan bulganlar. Mine eligi yapmanı yap kaçtın, mine şuşulay bula. Mine elik terezi şilteri bulup mine şuşunday motor hem zor kulemli hizmet kullanılgan. Bak şimdi nindi motorluk. Mine terezenin perdesi iki yoka aşılatırgan. Şulay ok biz ekleyip işlengen. Ne şunday. Mine mınsı bizning şigilgen türleme bula. Esirlerde yışkına şıratabız, üylerinde türleme bulgan deyip, mine şu şindul türleme. Ne şigüleri? Mine türlemenin tağın ikinci bir türü, bisi tigilgen.
түрлеме. Ул бик озын. Ине тулайым әйләндереп чыга ул. Тулайым күрсәтеп тормыймын. Бер өлешен генә. Менә шундый. Менә бу зур чаршау. Менә шундый. Ә менә монысы ашъяулык. Моны безнең әби бабайлар кунакка барганда шушында бөтен күчтәнәчләрен тутырып, таякка төенчек иттереп асып бара торган булганнар. Менә монысы палас, сандык өстенә җәя торган булганнар. Тагын бер төрлене күрсәтеп китәмен. Менә. Бусы идәнгә җәелә торганы. Андыйларның да бер ничә үрнәге бар. Менә. Шушында. Менә алар. Шулай ук өебезнең иң зур хазинәсе, иң кадерле ядкәре белән таныштырып китәсе килә. Бу минем бабам тарафыннан ясалган Шамаил, бире дә Аятел Көрси дугасы язылган. Ул аны артына шәй кургашы куйган һәм корым белән буяган. Менә тагын бер Шамаил, шулай ук бабам ясаган. Монда юл дугасы язылган. Бабамның ясалган өченче Шамаиле биредә Ла илаха илляллах Мөхәммәдур Расулуллах дип язылган. Минем бабай шулай ук умарта тоткан. Аның эшен хәзер без дәвам итәбез. Ә бу аның ясаган сындыгы. Нәкъ шундый умарта коралларын саклар өчен, кәрәзләр тотар өчен дип ясаган ул аны. Менә шундый. Минем бабай гомумән балта остасы булган. Ул балта, пычкы, струк ярдәмендә менә шундый матур шкафлар ясаган. Бу бездә аның беренче шкафы саклана, ләкин берсен генә күрсәтеп үтәмен. Шкафлар, урындыклар. Урындыкларын әйтеп китәсе килә. Бер кадак та какмаган ул аларга. Менә шундый урындык шылт та итми. Кадак урынына агач ботаклары каккан. Эш коралларын да үзе ясаган. Бу шкафка инде хәзер 70 елга якын була. Кеше тирәлегенә карап үсә, яши, формалаша диләр. Мөгаен шуңа күрәдер дә әлеге йорт тирәлеге, аның бизәлеше, торышы, ата-ана үрнәге миңа да кул эшләре белән шөгыльләнергә бер этәргеч булгандыр. Мин дә шулай ук кул эшләре белән шөгыльләнергә яратамын. Әбиләрем шикелле мин дә сөлгеләр чигәмен. Минем сөлгем. Салфеткалар. Булары минем иҗат җимешләрем. Әбиләрдән, әниләрдән калган кул эшләрен дәвам итү җанга тынычлык, күңелгә рәхәтлек бирә. Аларныкы минем өчен кадерле ядкәр булган төсле, минем дә иҗат җимешләрем кемдер өчен кайчан да булса шундый ук әһәмияткә ия булыр дип өметләнеп һәм ышанып каламын. Шулай ук әбиләрем шиккән Фигүләр, әнием шиккән Роза. Тагын бер шигү. Булганының кадерен белгәнгә, кадерли белгәнгә күрәдер дә инде безнең инең һәр почмагында тарих эзләре. Аның кадерле ядкәрләре бүгенге көндә дә киләчәккә өмет белән яши бирә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.